Шулай ук Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Ала адуллукум гала ма юкаффиру бихи минал хатая ва язиду фил хасанат". Хабар итимме сизге? Ни сабабли Аллах гунохларны кешира һәм игилекле амалларны арттыра. Исбагул вудуи алал макрухат. Тахаратны аларга кыйын булганда جير النجد كرب الله وكسرة الخطا إلى المساجد مشت كتب كوب صن يا نار وانتظار الصلاة بعد الصلاة نماز أقرناس مشتاء يمكن شن نماز نكتو فذلك مرباط فذلك مرباط فذلك مرباط

Иртәнге намазда, иртәнге намазга барғанда, йоклан торгач, я инде бер кайда эштә булганда киемнәрне шишинеп, киемнәрне савып тахарат алу. Шулай пайгамбарыбыз алейхи ва саллям әйтте: "Мәсҗидкә таба күп санлы адымнар ясау". Мәсҗидкә таба күп санлы адымнар ясау, ягъни җәмәгать намазына бару. Һәм инде син әгәр дә мәсҗиддән ерак машинасыз жамаат намазына бару Biz сіні мына шулай алдағы хадистарда оқыдық қателесіз ба кіші мәшітке жамағат намазына бару намаз оқу мәшітке бару ниеті білән шыға екен үйінен әр адымы сайын оның гүнаһы кешіріле хан аңа хасанат жазыла қатырлайсыз ба оқыдық һәм шулай пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи айтты намаз оқығаннан соң мәшітте намазны күту ikinci cemaat namazına kadar meşitten çıkmış bu namazını kılıp durur. Bunu tırmışka aşırı bulan bir yerden mağrib ile yani axşam namazı ile yestü namazı arası. Bu en kısa vakit. Hem bu da günahlarını kişirle, hem gamallarını arttıratan gamallarını bilse. Hem şundan sonra Peygamberimiz Бу муслан шикләрен саклаучының әҗрине тең бу муслан шикләрен саккавышының саклаучының әҗине тәң дип эш тапкыр кабатлады. Шулай ук бисмәл укыды, колды газа, муслан шикләрен саклау бик зур әҗр салып. Муслан шикләрен саклау бик зур әҗр салып. Хан шушы гамәлләрне кылган кеше шуның